Казан федераль университетында шет ил студентлары үшін уникаль мобиль кушымта әзірләгәннәр. Ул рус фонетиксын жеңіл үзләштерергә мөмкинлек бирә. Тавышлы ярдәмче хаталарны да шунда ук күрсәтә. Әлеге кушымта тест режимында эшли, октябрь ахырында ул барлык теләүчеләргә дә ачык булачак. Менә шулай гади, бары смартфон гына кулланып, дөрес итеп русча сөйләшергә өйрәнергә була. Студия рус кушымтасы ярдәм итә. Аны Казан федераль университеты әзерләгән. Кушымтаны беренчеләрдән булып, икенче курс студенты Филипп Сиака сынап карый. Ул рус телен өйрәнгәндә шундый кушымта булмаган, сүзләрне дөрес әйтә алмый. Гел укучыларга мөрәҗәгать итәргә туры килгән. Новых студентах это будет очень удобно, потому что оно помогает. Яңа килгән студентлар өчен бу бик уңайлы, чөнки практик ярдәм итә. Тавышны тыңлап көйләргә, хаталарны төзәтергә була. Бу рус телен башлап өйрәнүчеләргә бик уңайлы. Кушымтага беренче чиратта рус телен башлап өйрәнүче чит ил студентлары бик шатланган. Они смогут вместе с этим предложением. Студентлар бу кушымта белән теләсә кайсы уңайлы вакытта эшли. Фонетик яктан сүзләрнең дөрес әйтелешенә өйрәнүдә бу бик зур ярдәмче. Телгә өйрәнеп килүче студентларга хаталарны тиз ачыкларга, аларны төзәтеп сөйләшергә өйрәтә. Укыту әлифбадан башлана, аннан соң иҗекләр, сүз һәм сүз тезмәләренә күчә. Кушымта хатаны, дөрес булмаган интонацияны күрсәтә. Автомат рәвештә сүзне дөрес әйтү өчен тест биремнәрен сайлап бирә. Упражнение построено следующим образом, что студент слышит правильное произношение. Күнегү шундай итеп төзелде. Студент сүзне ишетә, аны кабатлый, ә программа сүзнең дөрес әйтелешен тикшерә. Аны дөрес әйтелеш белән чагыштыра. Әлегә кушымта тест режимында эшли. Аннан шикләр ябылу сәбәпле Россиягә килә алмаган чит илләр студентлары файдалана. Ә октябрь ахырында кушымтадан тулысынча кулланырга була. Университетның әзерлек факультеты студентлары аннан бушлай файдаланачак. Фарис Мөхәммәтов, Лилия Талипова, Рафкат Зиаддинов, Татарстан яңалыклары.